Муса Жәлил 1906 елның 2 февралендә Оренбург губернасы Мостафа авылында күп балалы гаиләдә дөньяга килә. Әтисе Мостафа һәм әнисе Рәхимә авыр крестьян хезмәте белән көн күрәләр. 6 яшендә Муса авыл мәктәбенә укырга керә. Малай күңел биреп, тырышып укый, шигырьләр ярата һәм үз фикерләрен гаҗәеп матур итеп әйтеп бирә белә. Тиздән аларның гаиләсе Оренбургка күченә. 1914-19 елларда Муса шундагы Хөсәйния мәдрәсәсендә укый. Биредә ул дөньяви әдәбиятны, җыр һәм рәсем сәнгатен өйрәнүдә уңыш казана. 1919 ел 13 яшьлек Муса өчен вакыйгаларга бай ел була. Шул вакыйгаларны күздән кичерик. Муса яңа гына оешкан Оренбург комсомол оешмасына языла. Татар яшьләре берлегенә керә. Үз теләге белән фронтка китәргә омтыла, тик аны яше буенча алмыйлар. Әтисе вафатыннан соң ул туган авылына әйләнеп кайта. Шунда балаларның коммунистик Кызыл чәчәк оешмасын төзи. Кызыл йолдыз газетасында аның Бәхет исемле беренче шигыре басылып чыга. Актив комсомол агитатор буларак үсмер Жәлил балаларны пионер һәм комсомол оешмаларына керергә үгетли. Шул ук 1919 елның апрелендә җирле комсомолларның җыелма отряды составында ул Салмыш елгасы янындагы сугышларда катнаша. Салмыш буендагы җиңү Кызыл армиянең адмирал Колчак көчләренә каршы беренче җимергеч җүмнәрнең нәтиҗәсе була. 1922 елның көзендә шигъри илһам белән канатланган 16 яшьлек шагыйрь Казанга килә. Казанда ул Кызыл Татарстан газетасында күчереп язучы булып эшли. Тагын 2 елдан Октябрь әдәби төркеменә әгъза булып керә. 1925 елда Жәлилнең шигырьләр һәм поэмалардан торган Барабыз җыентыгы басылып чыга. Бу аның дөнья күргән тәүге китабы була. 1927-31 елларда Муса Жәлил Мәскәү университеты этнология факультетының әдәби бүлегендә укый. Политехник музейга Маяковский чыгышларын тыңларга йөри. Соңрак ул Мәскәү пролетар язучылар ассоциациясенә керә. Ассоциацияның 3-нче секретаре һәм аның татар секциясе җитәкчесе була. 1935 елда Жәлил Мәскәү консерваториясе каршындагы татар опера студиясының әдәби бүлек мөдире итеп билгеләнә. Ул анда композитор Җәүдәт Фәйзи белән бергә эшли. Сугышка кадәр шагыйрьнең әсәрләре тупланган 10 җыентыгы нәшер ителә. Ул яңа иҗат планнары белән яши. Ләкин 1941 елның 22 июнь иртәсе барысында шәлпәрәмә китерә. Сугышның 2нче көнендә үк үзен фронтка җибәрүне сорап, Жәлил хәрби комиссариатка мөрәҗәгать итә. Шагыйрь бронь белән тылда да кала ала, әмма үзен Кызыл армия сугышчылары арасында булырга тиеш дип саный. 13 июльдә ул инде хәрби форма кия. 1942 елның 26 июнендә Любань һөҗүм операциясе барышында Мясной Бор авылы янында өлкән политрук Жәлилов авыр яралана һәм әсирлеккә эләгә. Муса Жәлил Польша, Балтик буе, Германиядәге концлагерьләр аша уза. Алман әсирлегендә булганда татар хәрби әсирләренең яшерен төркем эшчәнлегендә актив катнаша. 1943 елның августында Жәлил һәм яшерен төркем әгъзаларының күпчелеге Гестапо тарафыннан кулга алына. 1944 елның 25 августында ул 10 көрәштәше белән бергә Берлиндагы Плötzensee төрмәсендә җәзалап үтерелә. 1946 елда элекке хәрби әсир Нигъмәт Тирегулов ТССР язучылар берлегенә Муса Жәлилнең 6 дистә шигыре язылган блокнотын китереп бирә. 1 елдан соң Брюссельдәге Совет консуллыгыннан 2нче дәфтәр җибәрелә. Берлиндагы Моабит төрмәсеннән аны Бельгия каршылык хәрәкәтендә катнашкан Жәлил белән бер камерада утырган Андре Тиммерманс алып чыга. Моабит зинданын кичкән тагын бер шигырьләр җыентыгын элеккеге хәрби әсир Габбас Шәрипов саклап кала. Муса Жәлилнең сугыш чоры иҗаты, аерым алганда Тупчы анты, окоптан хатлар,
жинтыкларына кергән әсәрләре патриотик лирика үрнәге булып тора. Ул хәрби әсирләр лагерьларында да хөкем ителеп 1 елдан артык Моабит төрмәсендә үлем җәзасын көтеп утырганда да язуын дәвам итә. 1956 елда үлгәннән соң Муса Җәлилгә Советлар Союзы герое исеме бирелә. 1957 елда Моабит дәфтәре шигырьләр циклы Ленин премиясенә лаек була. Җәлилнең шигъри мирасы күп милләтле совет әдәбиятының аерылгысыз өлешенә әверелде. Ул татар шигъриятының гражданлык яңгырашын каһарманлык мотивы белән яңартты һәм байытты. 1966 елда Казан Кремль янындагы мәйданда каһарман шагыйрьгә һәйкәл куела, скульптора Владимир Цыгаль. 1968 елда Татарстан комсомолының Муса Җәлил исемендәге бүләге булдырыла. 1997 елда Татарстан Республикасы президенты указы белән ул беркадәр үзгәртелеп Муса Җәлил исемендәге республика бүләге буларак гамәлгә куела. Әлеге бүләк сәнгать, фән һәм башка юнәлешләр буенча Татарстан Республикасының талантлы яшьләренә бирелә.